Yaşayalsan idi ömür boyu can sürgenin bilen sürleşip yaşa matur yaşa şunday matur yakınlarga süyleşip. Яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөю өләшеп. Гөлнур Әйзетулова шигырендәге бу юллар шагыйрәнең тормыш девизы да. Күз тимәсен. Әнә бит сәхнәдә ул ничек балкып тора. Бар торышы, бар халәте белән зал тутырып килгән якыннарына, дусларына бирешмик, яшик әле дип искәртә. Бүген аның бәйрәме. Апас районы иске әнәле кызы Гөлнурның туган көне. Буа килене, ире Азатның сөйкле хатыны, терәге, Буа хакында күпме матур шигырьләр язган, Буа табиблары турында хикәяләгән үткен каләмле Гөлнур Айзатның юбилее. Рәхмәт Ваҗири. Ул мине язмыш итте. Ул мине шагыйрә итте. Ул мине хөрмәтле итте. 34 ел шушы Буа районын мактап, буам дип яши. Мен сезнең алдыгызда бүген тора торган шагыйрә язучы, автор башкаручы булдым. Баш иям Ваҗирим. Туган ягын, үзе гомер иткән җирне зурлаган кешене башкалар да зурлый дип юкка гына әйтмиләр. Гөлнур ханымны бүген бик күпләр белә, иҗатын яраталар. Аның шигырьләренә язылган 500ләп җыры, шулай ук хикәя, повестләре бар. Кичәсе дә шул матур иҗат җимешләре белән бизәлде. Батыр солдат булып таш һәйкәлләр баскан бүген мәйдан түренә. Җиңү көне килеп җиткән саен күпме күз яшьләре түгелгән. Күңелләрем белдерәмә сине җырдан, сине моңнан. Теләкләрем билдеришин атлыймы сиңа кайсы юлдан. Күңелләрем белдерәмә сине шулай сагынудан. Табибни туктатыр көч симагына табынудан. Беренче тапкыр кулына каләм алганына да 50 ел булган. Ул көнне бүгенгедәй хәтерли ул. Иң беренче 10 яшында яздым бит мен шигырьне. Менә анда мәхәббәт дигәннең әле борынга исенә кермәгән вакыт. Муса Җәлилнең туган көне җитә. Шуннан Тылаш тексебез Мәхсән апа эш биреп җибәрде. Шигырь язып киләсез иртәгә ди. Тәне буе керосин лампасын чистарту минем вазифага кирәк ул кичкенә бит. Тегенең мин чистарда мин кәгазь белән газет белән дә ул ялтырак булып китә. Шунда язган иң беренче шигырьне. Ул шигырьне әле хәтерлим мин. Казан Кремль. Мәрмәр һәйкәл тора. Җил иркәли аның күкрәген, тыя йөрәк нәфрәт белән тола. Муса җырларының күкрәвен. Миллионнар килә шагыйренә, баш ияләр аның ташына. Мин сыкланам. Муса җырын җырлап, шат яшәгән бөек халкыма. Менә шуннан башланды бу көнгә мин. Хәзер миңа 60 яшь, 50 ел элек язылган шигырь. Кемгә сырыйсыңмы, кемгә сырыйсыңмы, чөнки мин ул шигырь басылган яшьенче газетасын тотып, иске әнәле авылының 5 урамын 5 мәртәбә урап чыккан идем, шуңа истә калган ул. Әнә шулай әдәбиятка тартыла Гөлнур. Иҗат кичәсендә ул яңа җыентыгы Саф Шишмә китабын якыннарына, дусларына бүләк итте. Ә Гөлнур ханымны бәйрәме белән котларга теләүчеләр, Казаннан кайткан кунаклар да шактый иде. Сез шагыйрә, сез язучы, сез бик күп балаларга ана телен, аның тәмен, матурлыгын өйрәткән улпат укытучылар.
Һәм менә минем сезгә Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатында тапшырып китәсем килә. Мөхтәрәм Айзатулова Гөлнур Хәлил кызы, милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә зур рәхмәтен белдерә. Казанда яшәүче буа кешеләре, буа җегетләре бергә чыгырга исәпләдек, чөнки ул шулай дөресрәк булыр. Чөнки Гөлнурны ялгыз гына кутлап булмый. Аны 100 кеше чыгып кутласак та, ул дөрес булыр иде. Сәламәт булыгыз, озын гомерле булыгыз, бергә яшәргә, безнең халкыбызны яңадан яңа иҗат җимешләре белән шатландырырга язсын. Гөлнур Айзатулованың 60 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылган кичә әнә шундый матур мизгелләр белән тулы җылы очрашу булды. Кичә тәмам, ә тормыш дәвам итә. Алда әле йөрәк түреннән чыккан күпме иҗат ителәсе шигырьләр бар. Ире Азат белән икесенә багышлап язылучы Бәхеткә юл ярганда әсәрен тәмамлыйсы һәм яшисе, яшәү ямен татып яшисе.